Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ вәссәлату вәссәламу аля ашрафил анбия вәл мурсалин нәбина вә сәйдина Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва алихи ва асхаби әҗмәин ва ман вала. Хөрмәтле мөмин мусульманнар, хөрмәтле дин кардәшләребез. Чынлыкта бу тормышта без инде Аллаһ Тәгаләгә ялварып, ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, һәм Аллаһ Тәгаләнең илчесен Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне искә алабыз, аны хөрмәт итәбез һәм чынлыкта анарга салават әйтәбез. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Чыннан да бу тормышта бик әһәмиятле китап бар. Шушы китапны без һәрвакыт кулга алабыз. Хәтта кайбер аятләрне, сүрәләрне яттан да беләбез. Дөреслектә дә ул Коръән. Гайшә анабыз әйтә, Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең холкы Коръән иде ди. Һәм безгә дә шушы Коръәнгә күбрәк игътибар итәргә. Расулыбыз әйтә, хайрукум ман тааллама ал-Кур'ана ва аллама. Дөреслектә иң яхшы кеше кемдә кем Коръәнне иң беренче өйрәнеп, кагыйдәләрне һәм янә шулай үзенчәлекләрне өйрәнеп башкаларга өйрәтүчедер ди. Бер хәреф, бер аят. Янә шулай инде көндәлек догаларны без инде укырга тырышабыз. Шуңа күрә иң яхшы кеше ди, кемдә кем иң беренче үзе өйрәнде. Аннары башкаларга өйрәтүчедер ди. Шуңа күрә җәмәгать Коръән ул безнең калебтә. Коръән ул безнең тормышта. Әгәр дә бала туа икән, һичшиксез әти-әни кешесе хәерле, мәгънәле исем сайлый. Исем кушкан вакытта хәзрәт Коръән укып дога кыла, теләк тели. Никахны алсак, газиз булган әти-әнисе яшьләргә хәерле фатиха биреп, хәзрәт Коръән укып дога кыла. Аларга Аллаһта бәрәкәт булсын дип, хөтбә укып, ак бәхетләр теләп кала. Әгәр дә ниндидер вакыйга килеп чыкты икән, әгәр дә туганнар, дуслар, кардәшләр вафатлар икән, һичшиксез дини кагыйдә буларак без инде ахыргы юлга озатырга тиешле булабыз. Ахыргы юлга озаткан вакытта инде кәфенләп җеназа намаз укыйбыз. Һәм җеназа намазыннан соң хәзрәт Коръән укып дога кыла. Әгәр дә безгә монсу икән, һичшиксез Коръәнне укып, ачып, ләззәт, тәм, шифа табабыз. Унназилу минәл Коръәни ма һуа шифа. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә шифа табырсыз. Ләззәт табырсыз, тәм алырсыз. Ягъни бу җәмәгать һичшиксез безгә бик кирәк. Коръән бездән яши ала. Ләкин без Коръәннән яши алмыйбыз. Без Коръән белән яшәргә тиешле булабыз. Чөнки дәрт, көч-куәт, сабырлык, түземлек, иман байлыгы гыйбадәт аша, Коръән аша, намаз аша без табабыз. Инде җәмәгать чынлыкта Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Әгәр дә Коръәнне укыйсыз икән, һичшиксез кыямәт көнендә ул сезнең өчен шәфәгатьче булачак ди. Икраул Коръән фа иннәһу яти яумал кыямәти шәфиан ли асхаби. Инде җәмәгать әгәр дә Коръәни Кәримне ачсак, беренче битне шулай бит Фатиха сүрәсе Әлхам. Тырышабыз ятларга, тырышабыз укырга һәм инде көндәлек догаларга кертергә. Аятул Курси Бакара сүрәсендә. Янә шулай без укыйбыз Ихлас, Кул хуалла, Нас сүрәсен, Фәләк сүрәсен һәм балаларыбызга, ныкларыбызга өйрәтергә тырышабыз. Бу догалар белән алар да бисмилла итеп тормышны алып барсыннар. Бисмилла әйтеп, ашаган вакытта Аллаһтаны зикер итсеннәр. Ашаганнан соң дога кылып, Аллага шөкер, рәхмәт дип дога кылсыннар дип. Бала машинага утыра икән, юлга бара икән, эшкә бара икән, мәктәпкә бара икән, һичшиксез дога кылсын, рәхмәт әйтсен, шөкер кылсын. Калебтә Коръән булсын. Аллаһ Тәгалә һидаят юлын күрсәтеп, Чынлыкта, ауду билләһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, без Аллаһтан искә алабыз. Һәм шайтаннан ерак булабыз. Бу сүзләрне бөтен тормышта без инде изгелектә кулланырга тырышабыз. Һәрбер эш уйланып, фикерләнеп, чынлыкта, әгәр дә адәм баласы дөрес уйлый икән, һичшиксез үзе яки инде хәзрәтне чакыра. Хәзрәт, карале. Бу эшне башларга тырышабыз. Теге эшне башларга тырышабыз. Аллаһка шөкер. Бу бинага, бу фатирга, бу машинага Коръән укырга кирәк, дога кылырга кирәк. Адәм баласы әгәр дә үзе булдыра алмый икән, һичшиксез ул бара. Килә мәчеткә, мөрәҗәгать итә хәзрәткә Коръән, дога. Ул җәмәгать чынлыкта безнең тормыш. Һәм инде әгәр дә без йортны алабыз икән, шушы йортка азан, Коръән кирәк. Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте кирәк. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы кирәк. Бу гамәл сәбәпле җәмәгать чынлыкта Аллаһтан рәхмәтен алабыз. Әгәр дә тормыш әйбәт икән, һичшиксез Коръәнне ачып яки инде яттан сүрәне, аятны укысак, безгә күңелле. Безгә рәхәт, чөнки Аллаһ Тәгалә бирүче. Янә шулай алучы. Юхи ва юмит. Ва хуа хайю ла ямут бiyadihil хайр иннака аля кулли шәйин кадир. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бирүче, Аллаһ Тәгалә алучы һәм Аллаһ бөтен булган нигъмәтләрне безгә бар итүче. Киң ризыкларны бирүче һәм бөтен булган нигъмәтләрне хөкем итүчедер ди. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Раббыбыз әгәр дә безгә бирә икән калебкә нур, тынычлык, бәрәкәт, бу булган мохитне, күңелдә булган тынычлыкны сакларга кирәк. Инде Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Куллу бани Адәм хаттаун. Ва хайрул хаттаун ат-таубун. Һәрбер адәм баласы хаталы. Бөтенебездә хаталык бар. Белеп һәм белмичә шушы гөнаһларны, хата кимчелекләрне кылабыз. Ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Әгәр дә адәм баласы шушы хата кимчелекне таный икән, белә икән, гаепне сизә икән, һичшиксез тәүбә истигъфар кылсын, Коръән укысын, дога кылсын. Ләкин җәмәгать Хата кимчелекнең ике төре бар. Беренчесе Аллаһ белән бәйле, икенчесе адәм баласы белән бәйле. Әгәр дә хата кимчелек Аллаһ белән бәйле булса, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, гафу ит дип, я Раббым, дога, Коръән һәм инде истигъфар кылып була. Сорап була, ялварып була. Әгәр дә без рәнҗеттек кешене, Монда җәмәгать Аллаһ Тәгаләдән генә сорап булмый. Дустым, кардәшем, гафу ит, шундый сүзне әйттем, сине рәнҗеттем, шундый бәхәскә кердем. Гафу ит мине. Гафу сорарга кирәк. Аннан соң гына Аллаһ Тәгаләгә ялварып, я Раббым, мин анардан гафу сорадым, гаепне сиздем, мине гафу ит. Чөнки син гафу итүче, Гафурур Рахим. Син шәфкатьле, рәхмәтле дип Коръән укып, тынычлыкны табып, без дога кылабыз. Раббыбыз Аллаһ Коръәни Кәримдә әйтә. Вa'тасиму бихаблиллаһи җәми'ан ва ла тафарраку. Бердән булыгыз ди. Вa'тасиму тотыныгыз бергә. Матур тормыш корыгыз. Бер-берегезне хөрмәтләгез, бер-берегезне яратыгыз. Бихаблиллаһи җәмиа. Бергәләшеп Коръәнгә һәм сөннәт гамәлләргә тотынып яшәгез ди. Ва ла тафарраку һәм аерылмагыз. Чөнки бөтенебезне нәрсә берләштерә? Аллаһ Тәгаләгә ышану. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Аллаһтан башка илаһ юк. Һәм аның илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Без шушы сүзләрне әйтәбез, шәһадәт китерәбез. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулу. Ант итәбез, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк. Һәм аның илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ул җәмәгать ни өчен кирәк? Адәм баласы аңлый. Ул Аллаһ Тәгаләне таный. Ул Аллаһ Тәгаләне ярата. Зикер әйтеп, дога кылып, Коръән укып, ул анага Аллаһ Тәгаләгә якын була. Чынлыкта Ва'тасиму бихаблиллаһи җәми'ан ва ла тафарраку аерылмагыз. Бердәмлектә булыгыз. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә сезнең тән төсләренә карамый. Нинди дәрәҗәдә икәнлеген карамый. Аллаһ Тәгалә карый сезнең калибкә ди. Һәм гамәлләргә. Шуңа күрә җәмәгать Рамазан шәриф ае булсын, Шәүвәл ае булсын, яки инде Рабиул әүвәл ае булсын. Без һәр вакыт Коръәнгә, изге гамәлләргә чыннан да инде яратуны күрсәтергә тиешле булабыз. Ничек Аллаһ Тәгалә безне яратты, ничек Аллаһ Тәгалә бүләк итеп безгә Коръән индерде, Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләм аша. Инде пәйгамбәребез үз тормышы белән безгә күрсәтә. Холкы, сүзе, янә шулай гамәлләре. Янә шулай әйтергә кирәк, Аллаһ Тәгалә безгә күп нигъмәтләр бирүче. Әгәр дә инде Коръәни Кәримне ачсак, анда булган кыйссалар, пәйгамбәрләр, чыннан да, төрле чорлар, төрле вакыйгалар һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә аңлата. Коръән ул калебтә генә түгел, ул безнең гамәлдә дә булырга тиеш. Әгәр дә без Коръән укыйбыз икән, без намаз укыйбыз икән, ураза тотабыз икән, Аллага шөкер, мәчеткә барабыз икән, ләкин җәмәгать безнең тормыш бар. Гаилә, балалар, туганнар, дуслар, эш. Һәм без һәрвакыт мөмин мөселманнар. Без һәрвакыт шушы булган нигъмәтне һәм инде Коръәнне үзебез белән йөртергә тиешле булабыз. Калебтә, башта, фикердә. Әгәр дә ниндидер гамәл кылабыз икән, ниндидер сүз әйтәбез икән, дин буенча. Дөресме юкмы? Һәм инде адәм баласы безнең чыннан да халык ничек әйтә? Бер рәхмәт сүзе мен беләдән коткара. Ул җәмәгать чынлыкта Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтен аңлау. Аллаһ Тәгаләгә ялвару һәм инде Коръән белән гамәл кылу ул бик дәрәҗәле эш. Чөнки без тырышабыз ятларга, тырышабыз укырга һәм безнең тырышлык булырга тиеш аның мәгънәсен аңларга. Аллаһ Тәгалә вараттилил Куръаны тәртиле тәртил белән, тәртип белән, кагыйдә белән Коръән укыгыз ди. Аллаһумма салли ва саллим ва барик. Аллаһумма идни сиратал мустаким. Без инде чыннан да салават әйтәбез пәйгамбәргә. Чөнки Җәбраил алейһиссалам аша Коръән инде. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә инде аны аңлата. Аны безгә күрсәтә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Раббыбыз әгәр дә безгә мөмкинчелек бирде икән, безнең күзләр бар икән, әгәр дә без күрәбез икән, Аллаһга шөкер, бар шундый кешеләр. Кемнең күзе күрми, кемнең аягы юк, кемнең кулы юк. Ләкин аларның хисләре Коръәнгә безгә караганда күбрәк, артыграк. Ул җәмәгать чынлыкта, әгәр дә карасак, ничек кеше диктофон белән яки инде брайль систем буенча бармак белән Коръән укый, ничек тырыша намаз укырга, аяклары булмаса да, ул диндә, ул хаҗга бара, ул Коръәнгә яратуны күрсәтә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә саулык, сәламәтлек бирде икән, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бөтен нигъмәтләрне бирде икән, шул Коръәнгә, дингә карата без инде үзебезнең яратуыбызны, үзебезнең чыннан да инде карашыбызны күрсәтеп, шатланып яшәргә, бердәмлектә булырга һәм инде бер-беребезгә булышып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде шушы Коръән җәмәгать кая укыла? Мәҗлесләрдә укыла Коръән. Шуңа күрә гореф-гадәтләр буенча мәҗлесләрдә вәгазь, Аллаһ Тәгаләне искә алу, вәгазь сөйләнә. Насихат әйтелә. Һәм дөреслектә без инде үзебез өчен, туганнарыбыз өчен дога кылабыз. Коръән укып, Коръәнне укып, җәмәгать шушы әҗер савапларны Аллаһ та ирешсен дип дога кылабыз әрвахларга, әти-әниләргә. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әгәр дә адәм баласы вафат икән, аның гамәл дәфтәрләре ябыла. Яхшылыкны да, начарлыкны да кыла алмый. Бар шундый җәмәгать кешеләр мәчеткә килеп әйтә, хәзрәт. Менә бер дустым бар ди. Ул вафат, аның беркем дә юк ди. Беркем дә анарга дога кылмый ди. Бик хәсрәтле, бик авыр. Чөнки тырыша-тырыша гомер узды, ләкин дога кылучы кеше юк. Коръәнне бер аят булсын, кыска сүрә булсын укып, Я Раббым, аның хата кимчелекләрен гафу ит дип дога кылучы юк. Шуңа күрә җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә адәм баласы вафат икән, аның гамәл дәфтәре ябыла ди. Әгәр дә адәм баласы тормышта яшәгәндә булганда изгелек кылды икән, шушы изгелек кире кайта ди. Мәсәлән, дип әйтик, булышкан мәдрәсә салган, мәчет салган, юл, көймә, ниндер изгелек ясаган, шушы изгелек кире мал әйләнеп кайта. Кире әҗер савап булып кайта. Икенчедән, һичшиксез ниндидер һөнәр, насихат сүз, китап, гыйлем калдырса, үзеннән сен ниндидер файда калдырса, әҗер савап ала. Өченчедән, газиз кадерле балалар. Догачы һәм инде аны хөрмәт итеп, Ялварып, Коръән укып, аның өчен дога кылучы балалар, оныклар булсын. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля безгә шундый мөмкинчелекне бирде. Коръән белән гамәл кылырга. Коръәнне яратырга. Һәм инде бөтен гамәлләрне алсак, һәрвакыт анда Коръән бар. Аллаһ сүзе. Әгәр дә без керәбез икән йортка, өйгә, элек-электән нәрсә? Шамаил тора. Аятул Кирси. Аятул Кирси тора. Азан әйтәбез, Коръән укыйбыз. Һәм инде чынлыкта бозыклардан һәм инде гөнаһлардан ерак булыр өчен без инде тырышабыз үзебез дә хәзрәтне чакырып та бу булган мөхитне булдырырга. Тынычлыкны булдырырга Коръән белән. Шуңа күрә җәмәгать көндәлек булган догаларны һәм гореф-гадәтләрне онытмыйча кем өйрәтте безне? Ата-бабаларыбыз, әниләребез, әтиләребез алар өчен дә дога кылыйк. Зур рәхмәт аларга, чөнки шушы юлга безне күндерделәр. Ихлас сүрәсен өйрәтеп калдырганнар. Аятул Кирси беләбез нәрсә ул. Һәм инде гаилә, балалар булгач, безнең дә гаиләдә Аятул Кирси булырга тиеш. Азан тавышы, Коръән тавышы булырга тиеш икәнлеген аңлыйбыз. Гореф-гадәтләрне хөрмәт итеп, Мәҗлескә хәзрәтне чакырып, Коръән яңгырый. Шуңа күрә җәмәгать барчабызга да бу булган сөюне, яратуны калебтә тотырга, бердәмлектә булырга һәм Коръән белән гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Без сезнең белән саубуллашабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.